генеральныйда генеральыңыз. Хүрмәтле иптәшләр, сезгә Урал колхоз җыелышының бөтен эшчәннәренә, салымчыларына, көтүчеләренә, аш пешерүчеләренә, шоферларына, безнең Овидай колхоз җыелышының бөтен эшчәннәренә, салымчыларына, көтүчеләренә, аш пешерүчеләренә, шоферларына ялкынлы кайнар сәлам! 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 Кәртіда сіз бізге концертнен келгеніңіз. Бүгінде біз сізге жауап концерт алдық. Бірінші номеріңіз. Жі. Біздің яқла. Башқара партия. Сауыншыларымыз. Ресіле әбес Мәхмәтінің. Рошаня дау. Күтушіміз Малтавар Мансу. Жырның ақты, сөздер әңгіле, рахмәт бөләк, яғни менікі. Әдәріс, қызлар, три, шти, и! Бізді яқлар, юқызлар, яқлар! Әзі ауыл, адам сені еш ағайбысын? Сап өзің қызларға дедіңді. Yeah.
senin darmış böyle kız takam oy. Bir pışırak seyirden olmasın, bir pışırak seyirden kötülüğü.
Бүрек, шарап алайын. Әне, ортағын ішіне түрге. Әй, ябақларым. Ябақларым да, ұтықларым да барсын да яуып қой. Бірсіз де, тегілердің бізіне шарап болмасын. Түшіндің мүй? Ораны, қошың бөлі жауап бересек. Ауызлары қызып кеткен, ағылар, бұл мені кейін әрі қайын.
фирма мүдірі Хикматтулли патрона десінде. Әй, кіші тоза батыр екенін білемін ө. Барады. Әй, алып деген қолысы дәлі. Жетерлік. Сапын қапын еттірге. Ярар. Күлілерін әзірдіңіз. Ей, барады. Мина да бір тұстаған шығарады. Тамағым кейіп кетті. Ярар. Ашарға. Пше, пшерге. Болды. Музыка бар. Қызлар бар. Тағын нәрсе керек. Ең мүхімі болды. Қабылысы еді ол. Ей, болғысы да. Башу
Siz
Миңа коньяк төшерергә кушмадылар. Миңа сине төшерергә куштылар. Эштәнмени! Фотога, фотога! Әйе, гәзиткә, беренче биткә. Ял китәбез, шал китәбез, шал китәбез, ял китәбез. Әйе. Шулай. Күрәбез әле, сезнең нинди эш коралларыгыз бар? Бәй, безнең эш коралы шул, табак савык. Әйе, табак савык ярамый. Шинәк бармыз. Бар, давай, Thank you.
Үзді рамлап, істен ана олақ қойсын. Әне, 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 әне,
Булмаш, я тұрды. Халат керімді, тостым алғанды. Елмайды. Ахиттеш, ахиттеш, елмайды. Шынды дәмізді, елмайды. Шынды дәмізді. Шынды дәмізді. Шынды дәмізді. Hadi, hadi.
барлыгын онытып мына шишке киләпме? Нишләп бер күргән кешегә шишер инде? Исәр кеше күрәм димәс. Батында. Син? Кем әйтә? Соң менә бит эш күзәтүчеләре.
Ауылда гына түгел, районда да алдынгы согыш чыкты. Менә шуның сыры нәрсәдә? Сыры. Әйе. Ничек? Блокнотка карап сөйләшәсез. Безнең эш шундый. Кызлар белән дәме? Нинди кызлар белән? Мәсәлән әйтик, йөргән кызыгыз белән. Кызлар чыга башлады, кызым юк шул. Булмады дамы? Булган иде. Ә хәзер? Хәзер юк. Кай китте. Мин армиядан кайтканчы үзбәгем. Икенчегә кияүгә чыккан. Хәзер баласы бар. Yeah.
Эшләр яңнар ишек тушан турган. Бер кие. Ниге? О, байла каршы керек. Ял китәр, шал китәр, шал китәр, ял китәр. Иптәшләр, тамакларыгызда киткәндер, карыннарыгызда ашкандыр, аш әзерләр кушыйм бар. Бер утырып ашарлык эшләде бугай минемчә. Ашарлыкта дигән сүз атты. Ой, сүз ат. Хәзер иптәшләр, мин сезгә салкын камаз әзерләр кушам. Рәсмәт! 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 Төшердем, төшердем. Ошо тамак менә бастырып төшердем, утыртып төшердем, ятырып төшердем. Сен үзеңдә төшергәсең булай. Валла. Сизеләм, сизеләш. Сизе шундый гынах булды инде ушат, ул ярый да ошолма. О! Үш көн буйына гастрольләребез шоулап, гүрләп үтте Казанда. Зур рәхмәтлебез Татарстан Республикасының җитәкчелегенә, зур рәхмәтлебез Габдулла Кариев театрының хуҗаларына һәм артистларына, һәм инде зур рәхмәтлебез сезгә, хөрмәтле дуслар, шулай итеп безне җылы итеп, матур итеп каршы алганыгыз өчен. Ниндидер үзенә күрә бер чын ихласлылык белән безне бүген шаккатырдылар, туймазылдылар. Без аларның театрын күптәннән беләбез. 90-нчы еллар җимеше бу театрда, Уфада эшләүче Нур театрында халкыбыз үзе тудырган театрлар булар. Мин 90-нчы елларда бу театрларның беренче тапкыр аякка баскан чорларында хәтерлим. Менә шушы татар театры 100 елдан артык, 113 ел тарихы булган татар театры бүген инде Шөкер Казанда гына түгел, Татарстанда гына түгел, күрше республикаларда, Башкортстанда гөрләтеп эшләп яталар ике театр. Бер театр Оренбург шәһәрендә эшләп ята. Әле Алла кушып калганнары да мондый театрлар дәүләт театрлары булдырырлар дип уйлыйм, чөнки бу юнәлештә эшләр бара. Без һәр елны Мәдәният министрлыгы белән бергә үзешчән театрларның фестивалын Казанда уздырабыз. Бик зур теләк белән төрле төбәкләрдән, төрле җирләрдән, Татарстанның бөтен районнарыннан да бу бәйгедә катнашырга теләүче коллективлар елдан ел арта бара. Димәк, аларның кайсыларыдыр инде дәүләт театрына әйләнәчәгендә безнең шигебез юк. Ә бүген туймазылыларга без Казанлылар исеменнән, Татар дөньясы исеменнән, Бөтендөнья Татар конгрессы исеменнән үзебезнең котлауларыбызны җиткерәбез. Менә шулай дәвам итегез, шулай татар рухы белән, чын татар рухы белән милләтебезне зурлап, туган телебезне саклап, гореф-гадәтләребезне торгызып, матур итеп шулай иҗат итегез һәм халкыбызга хезмәт күрсәтсәгез иде. Чөнки менә әйттеләр, бу коллектив елына 280-ләп спектакль куя. Бу бит аз түгел, тулы залларны күз алдына китерсәң, бер коллектив гына күпме милләттәшебезне сөендерә үзенең иҗаты белән. Ә театр ул гымыр-гымыргә халкыбызны саклаучы, халкыбызның туган телен саклаучы булган һәм әлбәттә театрлы халык бер вакытта да югалмас. Театр уйнаган халык гымырлыккә яшәр. Шуңа күрә дә без сезгә уңышлар телибез һәм хәзер билетларны тапшыруга рөхсәт итегез. Татарстан Республикасы Президентының бойырыгы нигезендә татар мәдәниятен һәм сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертүе
күп еллык нәтиҗәле иҗади эшчәнлеге өчен Туймазы татар дәүләт драма театры, Башкортстан Республикасы дәүләт автоном мәдәният һәм сәнгать учреждениесе коллективына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Рәхмәт, рәхмәт. Дәвалы хезмәтләрен искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләре өчен Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты Башкортстанның атказанган артисты Латипова Гөлназ Халес кызына тапшырыла. Сезне безнең тамашачылар көтә күреп торасыз. Җәсәр.